Ребята, операторы, всем удачи, все хорошо. Через 12 часов встречаемся в этой же студии. Я Живы и надеюсь. здоровы. Надеюсь, все в полном в том же Живые, составе. Здоровые, да, под песню и вальс от Расимы и Светланы. Все, всем удачи. Поехали. Ведущие, работаем! Доброе утро, дорогие телезрители. Үз һөнәренең чын осталары мондый телевизион марафоннарны беренче тапкыр гына уздырмый. Барыбер киеренкелек сизелеп тора. Ярты көн, иртәнге сигездән кичке сигезгә кадәр хаталанмыйча, төшке ашка туктамыйча эшләргә кирәк. Җиңү армиясенә кушыл марафонын Россия Герое Рәсим Басиков ачып җибәрде. Пока еще не дошло. Волнение пока еще не дошло. Ну, я думаю, справлюсь. Все пока фишки наши сработали. Соведущий Герой России Расим Бактиков и на передовой телевизионного фронта оказался героем. Он еще с нами будет еще в ближайшие полчаса и в завершении выпуска. И, ну, впереди вообще еще много замечательных патриотических вещей. Я думаю, что этот боевой дух, который у нас присутствует, мы его обязательно покажем. И тот самый патриотизм, которым охвачен Татарстан, тоже. Марафон кысаларында студиягә 120гә якын кунак килергә тиеш иде. Трансляция расписаниесе шулай корылган, чиновниклар белән интервьюдан соң студиягә көтелмәгән кунак килергә тиеш. Нурлат шәһәреннән Владимир Малыгин хатыны Елена белән марафонга мәчеләр алып килгән. Махсус хәрби операция башланганнан бирле алар сугышчыларга әйберләр һәм техника белән ярдәм итәләр. Соңгы вакытта песиләр алып килүне сорыйлар икән. Тиздән госпитальгә һәм окопларга бер дистә тычкан тотучы мәче җибәрәчәкләр. Во-первых, она успокаивает солдат нервную систему. Во-вторых, теплые, родной из Татарстана для своих ребят вот присылаешь. Сиамских нельзя отправлять, тайских нельзя отправлять. Шотландских, словаких порода очень хорошая, добродушная такая, их можно отправлять, потому что тайские и сиамские, они кусают, они должны привыкнуть к одному хозяину. Они ведь, когда солдатик уходит в наряд, они должны остаться с другим товарищем. Вот и с другим товарищем он может просто покусать его, поцарапать его. Зачем это нужно-то? Нужно вот именно вот таких вот добродушных. Правда, Рыжик? Да. Балтач районы Чутай авылыннан килгән бу актив әбиләрне генә алыйк. Алар туры эфир вакытында ук алып баручыларны үзләре әзерләп сугышчыларга җибәрә торган ашлар белән сыйладылар. Авылда башта коры паёкларны ире махсус операциядә катнашкан Фензия Миннебаева ясый башлый. Хәзер инде аңа бөтен авыл белән кушылганнар. 20 меңнән артык порция җибәрергә өлгергәннәр инде. Әзерләү бик гади, кайнап торган су салып, 15 минут көтәсе. Ботка әзер. Деревня у нас очень дружная. У нас в Чутай как одна семья. Страна сказала надо, мы сказали есть. Вот у нас деревня такая. Один за всех, все за одного. Очень большие отзывы у нас. Они очень благодарят нас, что вот как будто дома побывали, вот ваш суп поели, как будто дома побывали. Вот нам вся эта теплота наша их, им всем передается. Теләсә, һәркем волонтер була ала. Моның шулай икәнен Питрәч районыннан килгән 9 яшьлек Артемий Волков та исбатлый. Ул өйдән өйгә йөреп сугышчылар өчен саморезлар җыя. Просто говорю, есть лишние гвозди, ну, саморезы, то есть. Если есть, мне дают 2-3 гвоздя, и вот так я накопил вот это. Я собираюсь, чтобы они себе сделали кровать, либо какой-нибудь, ну, что-нибудь сделали себе для, ну, чтобы им удобно было. Җиңү армиясенә теләсә кайсы вакытта кушылып була. Ә 2024 елның 31 июленә кадәр хәрби хезмәткә контракт төзеп, 1 миллион ярымга кадәр акча алырга мөмкин. Әмма Чаллы мэры Наил Мәһдиев сугышчылар акча өчен бармый дип саный. Ул үзе берничә тапкыр махсус хәрби операция зонасында булган һәм алар белән аралашкан. Возвращаясь в отпуск или возвращаясь на определенный период по ранению, наши воины обратно рвутся в зону специальной военной операции. Я уже говорил, вот эти понятия дружба, взаимопомощь, они уже у них в генах. И я думаю, что не только деньги, и не столько деньги сегодня ведут наших воинов в зону специальной военной операции. Об этих людях нужно рассказывать, не стесняться. Они должны быть сегодня героями нашего времени. Моның шулай икәнен студиягә килгән сугышчылар да әйтте. Андрей Сарбаев полкның психологик ярдәм хезмәте җитәкчесе, мобилизация буенча киткән. Андагы егетләрнең нәрсә өчен сугышканнарын төгәл белүе турында ышанып әйтә ала. Яшь киртә түгел. Анда эш бөтен кешегә дә җитә, ди. Это кажется, что война — это только на переднем крае, вперед с автоматом. На самом деле 80% работы — это, во-первых, тыл, это снабжение не только продуктами питания, боеприпасы, системы связи. инженерное оборудование даже в конце концов. И самое главное, старые заветы, еще генерал Ватутин говорил, чем глубже мы закопаемся, тем тяжелее будет противнику нас достать, тем проще нам будет выполнить задачу нашу. У человека всегда выбор. Поэтому сегодня мы как раз говорим о том, что в рамках телемарафона, проходящего в Республике Татарстан, звучит вот этот призыв присоединяться к Армии Победы, присоединяться к своим, поддержать своих. И я уже говорила о том, что один из военнослужащих произнес фразу «Наше дело право, и победа будет за нами». Хочется, чтобы все те, кто сегодня принимает решения, помнили этот лозунг, который звучит уже на протяжении многих лет, звучит как символ победы. Марафон лозунгы булган Җиңү армиясенә кушыл сүзләре махсус хәрби операциягә китүчеләргә генә түгел, Россиянең барлык халкына мөрәҗәгать тә ул. Гөлназ Җәлилова, Зиннар Нуртдинов, Равил Мөэминов, Мөслим телевидениесе. Герой России,